Татарстан халыкларының туган телләрен саклау һәм үстерү милли сәясәтнең төп бурычларының берсе. Баулы районында Татарстан халыклары ассамблеясы президиумы утырыш үткәрде. Парламент хәбәрләре белән Алия Галиуллина таныштыра. Республика хөкүмәте үткән атнада парламентарийлар алдында узган елгы эш турында хисап тотты. Саннар зур. Тулай төбәк продукты күләме 4 триллион 320 миллиард сум тәшкил итә. Булар барысы да ил күләм проектларны, республика һәм тармак программаларын гамәлгә ашыру нәтиҗәсе. Мондый уңышлар беренче чиратта эшкәртү тармакларындагы машина төзелешендәге күрсәткечләр белән бәйле. Үсешкә кертелгән акчаларның 70% предприятиеләрнең үз акчалары. Ел нәтиҗәләре буенча торак тапшыру буенча да рекордлы күрсәткечләр. Внедрение новых механизмов финансирования способствовали реализации крупномасштабных проектов, в результате чего объем строительных работ составил 708 миллиардов 76 миллионов рублей. Второй год подряд обеспечен рекордный уровень ввода жилья, введено более 3 миллионов 436 тысяч квадратных метров жилья. Кулланучылар активлыгының үсеше дә зур. Әйләнеш 1 триллион 400 миллиард сум тәшкил иткән. Агросәнәгатьтә әйләнеш 289 миллиард сум. Системная поддержка агрокомплекса, в том числе полномерное внедрение на протяжении последних лет влагонакапливающих и влагосберегающих технологий дали возможность собрать 3 миллиона 603 тысячи тонн зерна, 1 миллион 758 тысяч тонн сахарной свеклы, 1 миллион 144 тысячи тонн картофеля и овощей. Киләсе елга бурычлар куелды. Предприятиеләрнең эш нәтиҗәлелеген арттыру мөһим. Бу турыдан-туры халыкның кереме үсешенә тәэсир итә. Халыкара хезмәттәшлек турында чит ил эшләре министры Сергей Лавров катнашында очрашуда сүз барды. Видеолемтә ошанда Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Баулы районында Татарстан халыклары ассамблеясы президиумы утырыш үткәрде. Баулы җирендә барлыкка килгән һәр этносның гореф-гадәтләрен, тарихын һәм аш-суы чагылдырылды. Баулы районы дистә еллар дәвамында төрле милләт вәкилләре яшәгән җир булып санала. Беренчедән ул Башкортстан, Орынбур һәм Самар өлкәләре белән чиктә урнашкан. Икенчедән монда бер гасыр дәвамында татарлар, руслар, удмуртлар, чуашлар яши. Халыклар ассамблеясы активистлары оста һәм нәтиҗәле милләтара сәясәт эшен күзәтте. Алар балалар бакчаларында һәм мәктәпләрдә булды. Туган якны өйрәнү музее белән танышты. Моны милли берләшмәләрнең җирле җитәкчеләре дә раслады. Алар түгәрәкләр, вокал ансамбльләр, балалар өчен халык һөнәрләре мөһимлеге турында сөйләде. Фәрит Мөхәммәтшин фикеренчә, этник мөнәсәбәтләргә һәм миграция сәясәтенә аерым игътибар бирергә кирәк. Чит ил гражданнарын теркәү буенча халыклар ассамблеясы миграция хезмәте белән уңышлы эшли. Все национальные культурные центры рука об руку проводят свои национальные праздники и обряды, помогая и поддерживая творческие коллективы, активно участвуя в жизни района, в том числе и в сборе гуманитарной помощи для подшефных городов Лисичанск и рубежной Луганской Народной Республики и наших бойцов. Россия Федерация күп милләтле ил бит инде ул. Менә бу мәсьәлә ул теге бәйрәмдә генә күтәрә торган мәсьәлә түгел. Көндәлек хезмәттә, көндәлек яшәү рәвешендә балаларга, балаларның балаларына безнең бурыч бу байлыгыбызны саклап, аларга бүләк итеп менә киләчәккә шулай тормышны алып барырга дип ниятләгән эшләр. Традиция буенча сүздә дә, эштә дә бу еллар дәвамында милләт-ара мөнәсәбәтләрне саклаучыларга рәхмәт белдерелде. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде.